Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә кандидатлар белән таныштыруны дәвам итәбез. Әлеге бүләккә ул татар шәхесләренә скульптур портретлар өчен тәкъдим ителә. Ул Мәскәүдә яши. Кадим Җәмитов Татарстанның милли китапханәсе элеккеге Казан милли мәдәни үзәге каршында урнаштырылган Хөррият монументы авторы. Әлеге монумент республиканың яңа тарихи символы. Муса Җәлилнең Оренбургтагы һәйкәле, Оренбург театрында Ильясбек Ашказарский һәйкәле, Кютахида Ататүрек һәйкәле аның ише. Кадим Җәмитов дигән төшенчә, аның иҗаты, аның әсәрләре шамутта башкарылган булсыннар. Бүтән материалларда алар мәңге яшәячәк, чөнки ул безнең теге классик сынчылык сәнгатендә һәйкәл тараш дип әйтәбез без аны, сәнгатен ниндидер бер феномен тудырды. Аның иҗаты бик күп кырлы, аның Тукайга багышланган әсәрләре искиткеч шундый. Дидер Тукайның йөзе, Наумизде, içinde güçler tuyula, Tokay'ın enerjisi de tuyula.